Исәнмесез, турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Халыкның яшәү шартларын яхшырту өчен. Молодцы, вот какие. Вам нравится здесь, хорошо? Яшел үзән ничек үзгәреш кичерә? Гөлназ Сайфетдинова күрде. Казанның 13 мең баласы быел җәй каникулларын лагерьларда уздырачак. Детально проработать вопросы охраны наших детей в летний период. Куркынычсызлык чаралары каралганмы, ата-аналарга балалары янына килеп китү рөхсәт ителәчәкме? Бу хакта Алия Хайретдинова. Жылы сусыз. Квартирно отключили во всем доме вообще колонки. 140 фатирда ни өчен жылы су килмей? Сәбәпләрен Руслан Хусудинов әзерләде. Алдан тавыш бирү башланды. Иртәгә яки башка көнгә калдырмаска булдым. И сразу менә бүген сайлаган кандидатларга инде тавышымны бирдем. Татарстанның сәясәт белән кызыксынучы яшьләре белән Рания Абдрахманова аралашып кайтты. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бүген Казанның 75-нче гимназиясендәге фаҗигадә һәлак булган укучыларның ата-аналары белән очрашты. Шулай ук атыш вакытында гомерләре өзелгән укытучылар Эльвира Игнатьева белән Венера Айзатованың якыннары да чакырылы иде. Татарстан мөфтие белән митрополит мәрхүмнәрнең рухына дуга кылдылар. Рөстәм Миңнеханов очрашуда катнашучыларның барлык сорауларына җавап бирде, нинди ярдәм кирәклеге белән кызыксынды. Өстәмә рәвештә килеп чыккан мәсьәләләрне хәл итүне министрларга йөкләде. 75-нче гимназия укучыларының күпчелеге диңгез буенда ял итәчәк. Кемдер шәһәр яны лагерьларын сайлаган. Әле моны хәл итеп бетермәүчеләр дә бар. Хәзер республикада балаларның җәйге ялын оештырырга әзерләнәләр. Бу елның үзенчәлеге куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән, ата-аналарга керү тыела. Көндез һәм төнлә кизү торачаклар. Тулырак Алия Хайретдинова. Яшьләр лагере балаларны каршы алырга әзер. Быел аны пандемия сәбәпле 75%-ка тутырачаклар. Монда ялга дип килүче балаларның медицина картасы, шулай ук йогышлы авырулар белән элемтәсе булмау турында табиб белешмәсе булу шарт. ПЦР кирәк түгел, ә менә лагерь хезмәткәрләре һәм әйдаманнар өчен ул мәҗбүри. Тестны һәр смена алдыннан тапшырачаклар. Это и персонал столовый, и вспомогательно-технический персонал. Тестны безнең һәрбер хезмәткәр ял сменасына 3 көн кала бирәчәк. Аш-су усталары да, җыештыручылар да, әйдаманнар да. Җәйге лагерьда ял иткән вакытта Казаннан 13 мең бала әти-әнисе белән телефон аша аралашачак. Алар өчен лагерь территориясенә керү тыела. Казан мэры Илсур Метшин балаларның иминлеген саклау мәсьәләсенә аерым тукталды. Это организация за ЧОПами, это... Балалар гел күз уңында булырга тиеш. Сак предприятиесе хәвеф төймәсе буларны алдан тикшереп кую зарур. Янгын чыга калса нишләргә? Су кыйнганда балалар үзләрен ничек тотарга тиеш? Аерым сөйләшүләр уздырып өйрәтергә кирәк. Көндезге һәм төнге патрульләр көчәйтелсен. Лагерь территориясы койма белән әйләндереп алынган һәм инде һәммәсендә менә шундый контроль үткәрү пункты да эшләячәк. Монда керү урынында һәм инде лагерь территориясында да кизү туры каралган. Контроль үткәрү пунктындагы куркынычсызлык системасы лагерь җитәкчесе бүлмәсендә дә булдырылачак. Бу хәвеф төймәсе, янгын сигнализациясе, күзәтү системасы дигән сүз. Видеонаблюдением оборудованы все. Һәрбер лагерь видео күзәтү системасы белән җиһазландырылган. Алар аша бөтен территорияны күз уңында тотып була. Шулай ук җәйге яллар вакытында полиция һәм Росгвардия хезмәткәрләре лагерьларда даими кизү торачак. Балаларны кабул итү алдыннан һәрбер лагерьне Роспотребнадзор, МЧС, Урманчылык һәм Росгвардия хезмәткәрләре тикшерәчәк. Родители могут быть спокойны, что я... Ата-аналар тыныч була. Видео күзәтү системасы аша без лагерьнең һәрбер почмагын карап торабыз. Тыелган әйберләрне дә монда алып кирип булмый. Бу куркынычсызлык системасы тимергә аерым тавыш чыгара. 175-нче гимназия укучыларының җәйге ялын оештыру мәсьәләсе аерым контрольдә. Иң күбе әти-әниләр һәм балалар диңгезгә баруны һәм инде безнең Татарстаныбыздагы җәй лагерьларында ял итүләрне сайладылар. Һәм инде төрле санаторийларда да ял итү вариантлары бар. Шундый рәвештә без әти-әниләр белән диалогта аларның сайлауларын, аларның теләкләрен тормышка ашыру өстендә эшлибез. Җәйге лагерьларда 5 тапкыр ашату каралган, меню Роспотребнадзор белән килештерелгән, Казанның 2 лагерендә швед өстәле булачак. Шулай ук быел шәһәр яны лагерьларында ял иткән өчен түләнгән акчаның яртысын кире кайтару мөмкинлеге бар. Моның өчен ата-аналарга privetmir.ru сайтында теркәлергә кирәк. 25 майга кадәр юллама сатып алучыларга акчалата кэшбэк дәүләт хезмәтләре порталы аша кайтарылачак. Алия Хайретдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Россия текшеру комитеті башлығы Александр Бастрыкин Qozanda ошылған жинайет ішін текшеруні өз контроліне алған. Интернетта шимбе күнне әнесі кішкіне қызын типкелеген видеоролик таратқанлар иде. Оны узып барушылар түшірген. Жинайет ішін балик булмаған баланы тәрбиелегенде вазифаны тиешінше үтемі факты бойынша ашқанлар. Шул күнне әлігі ананы полиция бүлігін алып кетелер. Оннан сұрау олалар ғайле имин булмағанлар исәбінде тұрмаған. Проводится комплекс необходимых мероприятий. Хәзер әлеге хәлнең сәбәпләре өйрәнелә. Җинаять эшен тикшерү вакытында баланың гаиләдә имин шартларда яшәвен тәэмин итү өчен җаваплы затларның гамәлләренә хукукый бәя биреләчәк. Башка төр тикшерүләр дә уздырыла. Җинаять эшен карау дәвам итә. Жинайет кодексы негізінде әлігі ханымға 3 жылға қадар иргеннән мәхрум ителү яный. Кыз хәзер хастаханәдә тикшерелә, аңарда тән җәрәхәтләре барлыгы ачыкланган. Ул гаиләдә бердән-бер бала. Тагын шунысы билгеле, әни кеше бу хәл килеп чыкканда Казандагы балалар бакчасында эшләгән. И, конечно, очень жаль ребенка. Әлбәттә, бала бик кызганыч, чөнки әнисен ата-ана хукукыннан мәхрум итү я булмаса шикләү сабыйның күңелен яралый. Әмма балага карата мондый рәхимсез мөнәсәбәт булмаска тиеш. Безгә чаралар күрергә кирәк. Хәзер әни кеше белән сөйләштек, ул гаебен таныймы, бу гамәл өчен үкенәме, шуны ачыклыйбыз. Тапшыруны дәвам итәбез. Казанның Лядов урамындагы 9-нчы йорт халкы инде 3 атна кайнар сусыз яши. Бу без күнеккәнчә җәйге чырдасуны туктатып туру түгел. Әле май башында ук бер фатирда газ исе чыккач, монда җылылык казаннарына газ бирүне туктаталар. Аны төзәтәләр, әмма өйдә кайнар су барыбер юк. 140 фатир хуҗасы бу мәсьәләне хәл итәр өчен хәзер кая барачак? Руслан Хөснетдинов материалы. Казанның Лядов урамында 7 майдан башлап җылы су юк. Бу 8 подъезд, 140 фатир дигән сүз. Халык кая гына мөрәҗәгать итми, әмма барысы да файдасыз диләр. Ну вот они у нас потом пришли, просто поквартирно отключили во всем доме вообще колонки. Марина Естафьева 3-нче атна юыныр өчен суны чиләк, кәстрүл белән җылыта, киемнәрне дә шулай юалар, үзләре дә шулай кыена. 4 человека живет в квартире. Без гаиләдә 4 кеше су җылытып чиратлашып юынабыз. Әле ярый аш бүлмәсендә газны куштылар. Ашарга да пешерә алмаган булыр идек. Бу йортта яшәүчеләр җылы су газ аркасында бетте дип саный. И вот она включила эту колонку. Безнең күрше фатирда яшәүче бер хатын кыз газ колонкасын ачуга дөрләп ут каба. Шуннан ул тиз генә ашыгыч хезмәтләрне чакыра. Газ хезмәткәрләре суны җылытучы казаннарны сүндерә. Шуннан башлап краннардан бары тик салкын су гына ага. Халыкка газны вакытлыча туктатуның сәбәбен төтен чыгу юлларын тикшерәсе бар дип аңлаталар. Они проверили первый подъезд. Олар нишләптер беренче, 6-нчы һәм соңгы подъездны гына тикшерде. Башкаларына килүче булмады. Якобы должно быть решение. Беркем берни белми, билгесезлектә яшибез. Ни өчен колонкадан газ исе чыккан 9-нчы йортта кайчан җылы су булачак? Лядов урамындагы бу хәлне газ жыл сервис оешмасы тикшергән. Гаматларны тикшереп чыктык. Анда инде менә хәзер ремонт бәяләрен, сметный стоимостьларын санап чыгарып, бу арада без управляющий компанияга должны предоставить. Шуннан соң идарәче оешма халык белән очрашачак. Алар җылы су мәсьәләсен хәл итүнең 2 юлын тәкъдим итә. Переделали на газовые колонки. Җылыту казаннары йорт төзелгән вакытта бөтенләй булмый, аларны халык үзе куйган. Без бөтен йортны бойлерга тоташтырырга тәкъдим итәбез. Ул иң беренче чиратта куркынычсыз. Халык риза булмаса, казаннар ремонтланачак. Бу эшкә акча җитәрме, анысын смета төзелгәч билгеле булырга тиеш. Моңа охшаш хәл быел Гагарин урамы 35-нче йортта да булган иде. Идарәче компания һава йөрү юллары эшләмәү сәбәпле казаннарга баручы газны туктата. Каналларны тикшергәннән соң ремонтка 2 миллион сум акча кирәклеге ачыклана. Акчаларны я идарәче оешма заим итеп алырга, я халыктан җыярга тәкъдим итәләр. Хорошо. Русским языком для всех. Денег нет, скинетесь, тогда у вас все будет. Если не скинетесь, ничего не будет. Правильно? Бүген билгеле булганча Гагарин урамында хәл үзгәрмәгән халык һаман кайнар сусыз яши. Мәсьәләне хәл итү өчен кирәк акчаның суммасы 7 миллионга җиткән. Хәзер халык прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Лядов урамында яшәүчеләр дә шул юлны сайлаган. Сейчас коллективно готовится. Күмәкләшеп хат яздык, прокуратура юлын таптамакчы булабыз. Бүген идарәче оешма җитәкчелеге Лядов урамында су якын арада булачак дип ышандырды. За 10 дней мы обязаны вывесить протокол собрания собственников. Все зависит от того, как собственники решат быстро. Руслан Хөснетдинов, Гадел Миндубаев, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Метроэлектротранс оешмасына җитәкче итеп Айдар Габделхаков билгеләнде. Бүген аны эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә Казан мэры Илсур Метшин тәкъдим итте. Айдар Габделхаков 15 елдан артык транспорт комитеты рәисе вазифасын башкарды. Исегезгә төшерәбез, узган атна ахырында метроэлектротранстың элеккеге җитәкчесе Әсфан Галәвов үз теләге белән эшеннән китте. Хәзер яңа җитәкче алдында яңа бурычлар тора.
Возгорания, которые случились на предприятии. Трамвайларга ут капмасын өчен оешмада зур эшләр башкарылды. Яны куркынычы зур булган өлешләрен алыштырдык. Киләчәктә мондый хәлләр кабатланмасын өчен бөтен көчебезне куячакбыз. Сезон башыннан мотоцикллар катнашында 4 зур хәлакәт булган. Төнлә тынычлыкны боза торган байкерларга чара табылырмы? Бу хакта Реальное время интернет-газетасы язмасын укый аласыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Яшел Үзәндә булды. Президент шәһәрдәге берничә яңа объект белән танышты. Шулай ук биредә җәмәгать урыннарының ничек үзгәрүен күрде. Шәһәрдәге яңа парк, футбол манежы, яшьләр үзәге, прокуратура хезмәткәрләре өчен яңа бина. Яшел Үзән ничек яңара? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Завести можешь сам? Не тяжело, точно? Булачак һәм хәзерге чемпионнар каршылый президентны. Бу мотокросс буенча Дасав клубында шөгыльләнүчеләр. Давай, молодец. Все. Настоящий чемпион. Чемпионнар тәрбияләү өчен шартлар кирәк, алар булдырыла да. Бу ябык футбол манежы узган елның көзендә генә ачылды. Молодец. Молодцы, вот какие. Вам нравится здесь, хорошо? Яхшы монда? Рөстәм Миңнеханов мондагы шартлар белән таныша, кырдагы япманың сыйфатын да бәяли. Монда тупмен уйныйбыз, җигрәбез. И футбол уйныйбыз. Тренировочный процесс. Кыш буе шушында шөгыльләндек, моңарчы урамда карда уйный, хәзер иркен, уңайлы. Яңа объект монда ел әйләнәсе шөгыльләнү мөмкинлеге бирә. Бүген биргә 300-дән артык яшь үсмер йөри, 9 тренер эшли. Это мячик подорожал. Порт яшьләр үзәгендә иҗади сәләтләр ачыла. Бина әле узган гасырның 60-нчы елларында төзелгән. Капиталь ремонттан соң биредә коворкинг, социаль проектлар инкубаторы, остахана, хореография һәм репетиция мәйданнары булдырыла. Рөстәм Миңнеханов концерт, театр залларында карый. Дальше березовую рощу там лечь. Первую очередь сделали, вторую очередь сейчас делаем. Монсы Коенлык паркы. Беренче чиратында җәяүлеләр сукмагы, ял итү урынына велосипед, самокат, роликлар белән йөрү өчен бөҗралы юллар булдырылган. Рөстәм Миңнеханов парк буйлап узды, анда ял итүчеләр белән аралашты. Быел биредә әйләнә-тирәне тәртипкә китерү буенча эш дәвам итәчәк. Тротуарлар, пикник урыннары, җәяүлеләр күперен төзү ниятләнә. Районның прокуратура хезмәткәрләре дә халыкны яңа бинада кабул итә башлый. Ваша работа, она непростая. К вам никто с радостью или с какими-то хорошими вещами не приходит. Люди обращаются за справедливостью, люди обращаются, чтобы закон был справедлив. И, конечно, это очень серьезная, большая работа. И там, где вы работаете, это должно быть достойное место. Это большая ответственность. Шундый бина ачылу ул җаваплылык та кешеләр өчен барысында эшләргә тиешсез. Бүген район прокуратурасында штатта 200-дән артык хезмәткәр, барлык кабинетлар кирәкле техника белән җиһазландырылган, конференциялар залы, архив бүлмәсе бар. Яшел Үзән шулай үзгәреш кичерә. Үсеп килүче буынга спортта, иҗатта уңышка ирешү өчен мөмкинлекләр тудыралар. Гаилә белән ял итәргә иҗтимагый киңлекләр булдырыла, хезмәткәрләргә эш шартлары яхшыра. Бу барысы да халыкның яшәү сыйфатында чагылыш табарга тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Татарстанның элекеге прокуроры Кафил Әмировка исән булса, бүген 72 яшь тулган булыр иде. Ул узган ел арабыздан китте. Аның истәлегенә Казанның Вахитов районы прокуратурасында бүген хәтер токтасы һәм музей ачылды. Биредә Кафил Әмировның җитәкчелек эшчәнлеге башланган. Ул прокуратурада 40 елдан артык хезмәт куя һәм 13 ел республикадан күзәтчелек оешмасын җитәкли. Иң яхшы прокурор, профессор һәм фотограф турында хатирәләрне Илдар Сафиуллин яңартты. Кафил Әмировның ташка уеп ясалган сурәте Казанның Вахитов районы прокуратурасы бинасында урнаштырылды. Нәкъ менә бирдә 1980 елда атаклы прокурорның җитәкчелек эшчәнлеге башланган. Исән булса, бүген Кафил Әмировка 72 яшь тулыр иде. Аның эшләре, аның фикере ул безнең өчен гел без аның белән киңәшеп, нитеп, матур итеп эшләдек. Үзенең эше белән ул зур, ана бу прокуратура эшендә генә түгел, безнең шәһәребезне, республикабызны яратуда бик зур өлеш кертте. Чарага Кафил Әмировның хезмәттәшләре, укучылары җыелган, аның турында хатирәләрне яңарталар. Кафил Фәхрәзевич для нас, для всех учитель. Без Кафил Фәхрәзи улының укучылары, монданың хезмәттәшләре, шәкертләре җыелган. Ул булдырган традицияләрне сакларга һәм үстерергә тырышырбыз. Бер генә ел үтте. Бер көн үткән кебек кенә килеп җитәрдә, нәрсә булса да безне кызык итеп
критиковать итеп ташлар кебек. Бик авыр семьясына түгел безнең коллективка да. Бүгенге чарага Кафил Амировның хатыны, кызлары, оныклары да килгән. Он сам про себя говорил, что я лучший фотограф среди прокуроров. Ул үзе турында һәрчак булай дип әйтә иде. Мин прокурорлар арасында иң яхшы фотограф, ә фотографлар арасында иң яхшы прокурор дип. Гаиләдә ул таләпчән иде. Кая гына барса да безгә ниндидер бүләк алып кайтты. Гадел иде. Кафил Амиров киң кырлы шәхес иде. Хукук сагында торган чордашлары аны һәр яклап югары бәяли. Иртә китте инде. Ул кеше үзе башлый эшли журналистикада башлый бит инде ул. Анда ул шундый мощный фотограф. Аның чыккан китаплары, карагызлар, Казан урамнары буенча ул бит трактат целый. Ну, а прокурор буларак ул астан үскән прокурор инде ул. Аның рәшәгә җиңелие, потому что ул юридически ул акыллы кешеләрнең берсе республикада. Бүген тантаналы төстә Кафил Амировка хәтер тактасы ачылу белән бер рәттән Казанның Вахитов районы прокуратурасында менә шундый экспозиция ачылды. Анда аның дәүләт бүләкләре, шәхси әйберләр һәм әлбәттә яраткан менә шу фотоаппаратын да күрергә мөмкин. Килгән кунаклар да экспонатлар белән танышып чыкты. Кафил Амиров турында хатирәләрне яңартты. Менә шушындый фото ясадым. Безнең телевидение фондында Кафил Амиров катнашында тапшырулар күп. Менә шуларның берсе. Прокурор нинди булырга тиеш дигән сорауга ул гади һәм бик тирән мәгънәле итеп җавап бирә. Минемчә, прокурор иң беренче кеше булырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Сколковоның Мәскәү идарәсе мәктәбе ректоры Юрий Левин белән очрашты. Республика хөкүмәте белән хезмәттәшлек, дәүләт хезмәткәрләре өчен уртак мәгариф программаларын тормышка ашыру турында сөйләштеләр. Юрий Левин бизнес-аналитика һәм ясалма интеллект өлкәсендә эшләүче белгеч. Ул хөкүмәт йортында булган мәгълүматкә нигезләнеп карарлар кабул итү дигән темага лекцияда уздырды. Бүген Бердәм Россия партиясының алдан тавыш бирүе башланды. Депутат булырга кандидатлыкка дәгъва кылучылар өчен онлайн форматта 24-ннән алып 30 майга кадәр тавыш бирергә мөмкин. Быелгы праймеризда катнашучыларның яртысыннан артыгы яшьләр. Аларны депутат булырга махсус проектларда катнаштырып өйрәтәләр. Бүген сәяси завод дип аталган проект башланды. Анда республикада яшәүче 900 егет-кыз сәясәт нигезләрен өйрәнә. Мин бүген иртә белән торгач, иң беренче эш итеп, инде телефонны кулга алып, иң беренчеләрдән булып тавыш бирдем. Руслан Шәһәбетдинов Казан дәүләт аграр университеты студенты. Республиканың илнең сәяси тормышына бер кайчанда битараф булмадым ди. Бу барлык процесслар мине бик кызыксындыра. Мин инде анда иртәгә яки башка көнгә калдырмаска булдым. И сразу менә бүген көн башланган көнне үк иртә белән үк барлык үзем сойлаган кандидатларга инде тавышымны бирдем. Бүген тавыш бирүчеләр арасында яшьләр күп булып чыкты. Аңа кадәр без алдан регистрация үтәргә тиешик. Менә pg.er.ru сайтында. Шуны үткәннән соң менә бүген тавыш бирү ачылды. Мин инде үземнең телефоннан кирдем дә, иртә белән булды инде ул хәл, һәм тавыш бирдем. Я считаю, что сейчас живя в современном мире. Яшьләр белән эшләгәнгә мин алар тормышына битараф түгел. Шуңа күрә бүген яшь кандидатлар өчен тавыш биреп чыктым. Татарстанда праймеризда катнашу өчен 96 кеше теркәлгән. Бу 2016 ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк. 75-е ир-егетләр, яртысыннан артыгы яшьләр. Кандидатларның яртысы бернинди партиядә дә тормый. Алар студентлар, укытучылар, волонтерлар, табиблар, депутатлар. Бу яшьләрне сәясәткә тартуның әһәмиятенә бүген сәяси завод проектында катнашучыларны сәламләргә килгән Фәрит Мөхәммәтшин аерым тукталды. Ул безгә думага әзерлекле кешеләрне сайларга кирәк ди. Мине бик тә шатландыра. Алар актив, киләләр, үзен борчый торган мәсьәләләрне күтәрәләр, һәм бергәләп мөмкинлекләрне эзлибез. Менә бүгенге көндә быел аерым алганда безнең яшьләребез бик актив булды һәм сайлау елы бит. Сайлауда катнашырга кирәк икән аңлыйлар. Менә безнең киләчәк думага кемне сайлыйбыз, шулардан да күп тора дип әйтәләр. Россия буенча кандидатлыкка дәгъва итүчеләр саны 5000-нән артып киткән. Бер урынга 13 кеше туры килә. Татарстанда бу сан бер урынга 9 кеше. Тавыш бирү өчен Бердәм Россия партиясенең алдан тавыш бирү сайтына кереп теркәләргә, тавыш бирәсем килә төймәсенә басып, тамга куярга, раслау төймәсенә басырга кирәк. Шулай итеп, алдан онлайн тавыш бирү атна ахырына кадәр дәвам итәчәк. Ә инде 30 май көнне алдан тавыш бирергә теләүчеләрне сайлау участокларында көтәчәкләр. Татарстанда шундый 557 хисап участогы ачылачак. Анда исә теләгән һәр кеше барып, әлеге праймеризда катнашучылар өчен үз тавышын бирә ала. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.
Профессор, тарих фәннәре докторы, Республиканың фәннәр академиясе академигі Россия һәм Татарстанның отказанған фән эшлеклесе Индус Тахировка бүген 85 яшь. Аны республика җитәкчелеге исеменнән Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Ул аны милләтнең йөзе, барлык җаваплы эшләрдә дә пионер дип атый. Индус Тахиров Татарстан фәннәр академиясен башлап җибәрүчеләрнең берсе. Әле бүген дә аның эшчәнлегендә актив катнаша. Ул Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының беренче җитәкчесе, Дәүләт Советы депутаты була. Бүген мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты каршындагы эксперт советын җитәкли. Укытучы, галим гына да түгел, сәясәтче генә дә түгел. Менә ниндидер тәрбияче республиканың күп милләтле халкына иң авыр вакытларында республика парламенты депутаты булган чагында аның фикерләре, дәлилләгән яңалыклары, яклаган сүзләре халык ышанып, республика без җитәкчелеге, ул чактагы беренче президент Митимир Шарипович һәм башкалар шуңар таянып үзебезнең сәясәтне алып барган кешеләр. Казанда узачак кышкы махсус олимпиадада волонтер булырга теләк белдереп 4000 ярымнан артык кеше гариза язган. Аларның яртысын гына сайлап алачаклар. Бүген Башкаланың волонтерлар академиясендә дөнья күләм чараларда катнашып, зур тәҗрибә туплаган малай һәм кызлар имтихан тапшырды. Аларга башка волонтерларга караганда өстәмә таләпләр бар, чөнки кышкы олимпиада акыл үсешендә тайпылышлар булган яшьләр арасында узачак. Аралашканда моны истә тотасы була. Айслу Юмагулова Башкортстаннан Казанның федераль университетын тамамлап, тарих һәм инглиз теле укытучысы булып эшли. Укыганда ук волонтерлык эше белән шөгыльләнә башлаган. Хәзер үзенең тәҗрибәсен башкалар белән дә бүлешәчәк. Әзерлек курсларыннан соң махсус олимпиадага волонтерлар сайлап алуда катнаша. Аларга киләсе елга үзенчәлекле спортчылар белән аралашырга туры киләчәк. Без беренчедән үттек әзерлек, чөнки мондый кешеләр белән без көн саен аралашмыйбыз һәм шуның өчен инде алар белән ничек аралашырга, нинди реакциялардан көтәргә, безнең ярдәм белән аларны көчләмәскә. Алексей Жиганов беренче тапкыр футбол буенча дөнья чемпионатында волонтер була. Аннан алган тәэсирләр киләсе елда үтәсе махсус олимпиадада катнашырга этәргән. Аңа инде 1 ел алдан әзерләнә башлаганнар. Самое главное это успокоить волонтеров. Баштарак алар белән ничек аралашырбыз дип борчыла идек. Хәзер барысына да төшендек. Иң мөһиме волонтерларга махсус олимпиада спортчылары да нәкъ безнең кебек кешеләр икәнен аңлату. Киләсе елда үтәсе махсус кышкы олимпиадада 4000 ярымнан артык кеше волонтер буларга теләк белдергән, ләкин аларның яртысын гына сайлап алачаклар. Бүген илнең төрле төбәкләреннән килгән тәҗрибәле волонтерлар имтихан бирә. Волонтерская академия команды 75. Хәзер волонтерлар академиясендә илнең 5 төбәгеннән 75 кеше. Алар дөнья күләм чараларны үткәрүдә катнашып, үзләрен яхшы яктан күрсәттеләр. Без бу яшьләрне махсус олимпиадага профессионал команда әзерләү өчен чакырдык. Белемен дә тупладылар. Алдагы көннәрдә волонтерлар сайларга да булышалар. Волонтерларның яшы шикләнмәгән, 18 яшьтән өлкән һәркем катнаша. Күбесен Казан һәм Россия төбәкләреннән сайлаячаклар. Шулай ук олимпиадада катнашучы 101 илдән дә вәкилләр булачак. Башка шәһәрләрдән килгән егет-кызлар инде иртәгәдән үз илләренә таралачак. 1 июньнән алар махсус олимпиада өчен үз төбәкләрендә нәкъ менә шулай волонтерларны сайлап алачак. Шулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Казанның яшь тамашачы театрында хәйрия спектакль үтте. Иваново детство. Иванның балачак әсәрен куйдылар. Билет сатудан кергән акчалар 175-нче гимназиядә һәлак булучыларның гаиләләренә тапшырылачак. Спектакль сугыш чорындагы балалар турында. Бүген илләр тыныч булса да, шундый аяныч хәлләр күзәтелә ди оештыручылар. 175-нче гимназиядә укучылар 11 май көнне үзләре дә яшь тамашачы театрына килергә тиеш булган. Инглиз теле укытучысы укучылары белән театрга йөргә яраткан. Бүгенге спектакльне актерлар балалар истәлегенә багышлады. Сегодня так случилось, что мы показываем этот спектакль. Бүген без әлеге спектакльне 175-нче гимназиядә һәлак булган балалар истәлегенә багышлыйбыз. Аннан кергән акчалар аларның якыннарына юлланачак. Хезмәттәшләрем бу Россия күләм фаҗиганы тетрәнеп кабул итте. Без берничек тә читтә кала алмадык. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Исән-имин булыгыз. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Жить лучше – это искать возможности для большего.
Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Сегодня шеф довольный, потому что Сбермаркет за час привез продукты из метро. Отлично приготовил. Отлично заказал доставку. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Компания Луидор, официальный дилер Chery, представляет большой выбор смарт-кроссоверов Tiggo 7 Pro в наличии с максимальной выгодой и подарками в честь открытия. Технологичный комфорт в каждом дюйме, дистанционный запуск, бесключевой доступ, матричная светодиодная оптика, круговые камеры обзора, кожаный салон и 5 звезд безопасности рейтинга CNCAP. Выбирай Chery, выбирай Луидор. 18+. Не оферта. Подробности на сайте и по телефону 8 800 2002 402. Снизился слух? Есть решение. Проверьте слух бесплатно в центре слуха Видекс. Запись по телефону 843 205 58 95. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сүзне гамәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыч рәвештә акча кирәкме? Акбарсбанктан төрле максатларга акчалата кредитка гаризаны онлайн биреп 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик май азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер 260-766. Ә менә хәзер һава торышы турында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы азнакайда болытлы, яңгыр явачак, 23 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, явым-төшемнәр көтелә, температура 18 градус. Төньяктан Актаныш, Шәгырҗи, Менделеевскида көн яңгырлы була, җылылык 19 градус. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара, Балтачта көн дәвамында яңгыр явачак, 20 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай, Чүпрәлдә аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр явачак, температура 21 градус. Чистая Нурлатмада Чирмешәндә шулай ук яңгыр явачак, 22 градус җылы. Сезнең өчен янә бер мәгълүмат. Сезонлы аллергия яз һәм җәй җитү шатлыгын бетерергә мөмкин. Блогер 3 аллергиядан Европа препараты. Блогер төймәсе авызда бик тиз эреп бетә һәм аллергияның төп билгеләре булган томау төшү, күздән яшь агу, шешенү һәм кычытынуны бетерә. Сихәте бер тәүлек дәвамына җитә. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось меньше 30 квартир. Подробности на сайте jkunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башла фатирлар 3 миллион 950 меңнән. Ашыгыз 30 фатирдан азрак калдым. Шалтыратыгыз телефон 556-59. Торак комплексының сайты jkunicum.ru. Мәркәзебез Казанда яңгыр явачак, көндез 19-21 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 57%. Сезнең өчен янә бер мәгълүмат. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. В Доктор Оз обращаются с самыми тяжелыми заболеваниями позвоночника и суставов. Более 70 тысяч пациентов нам удалось спасти от необходимости проводить операцию и ставить протез. Приходите в Доктор Оз. Убедитесь, что вернуться к жизни без боли – это просто.